Сәлам достым. Сен біздің республикамызда зор ғаилә болып, әллә неше милләт яшәгәнен беләсеңдер инде. Алар арасында башкортлар да бар. Ниндирәк милли киемнәр кияләр икән алар. Хәзер белербез. Төсле карандашлар ял иткән арада безнең төп ярдәмчебез кара фломастер булыр. Иң беренче эш итеп без башкортларның йон баш киемен ясарбыз. Ул колакчын дип атала. Әйе, йон баш киеме. Чөнки башкортлар күпләп яшәгән Башкортстанга Урал тауларының бер өлеше керә. Анда кайчак шактый салкын. Шуңа түбәтәй өстеннән килә торган йонлы баш киеменнән тыш, егетебезгә җылы чапан да кидертик. Чапанны башкортлар җәйдә, кышта киеп йөри. Дөрес, кыш көне берничә кат чапан өстеннән тулып та кияләр, ә җәй көне аларга бер кат чапан да җитә. Ул бик матур. Чөнки чапан затлы тукымалардан тегелә һәм шигүле бизәкләр белән дә бизәлә. Чапан астыннан кайыш белән буып куйла торган үзенчәлекле фасонлы камзул, калын ыштан һәм күн читек яки шарык киелгән. Кышын башкортлар киез итектә кигәннәр. Тик ул аяк киеме йорт арасында гына, нинди дә булса эш эшләгәндә генә киергә яраган. Кара, нинди буй-буй сызыклы ыштан ясадым. Менә, минем арттан кабатла достым. Күз, авыз һәм борын ясаганда башкортларның ничек көн күргәннәрен сөйләп китим әле. Алар аучылык, гөмбә һәм җиләк җыю белән дә шөгыльләнгәннәр. Тәмле башкорт балын ясаучы бал кортларын үршеткәннәр һәм күлләрдә балык тотканнар. Бигрәк туры сызыклар килеп чыга. Афәрин! Достым, синең төсле карандашларың кайда? Бик яхшы. Башта яшел карандаш белән егетебезнең чапанын буя. Ни өчен яшелгә дисеңме? Эш шунда башкортларда яшел төс кыюлык һәм намусны белдерә. Бу чын ират төсе. Әле бу төс миңа җәй һәм чәчәкле болынны да хәтерләтә. Анда бер туктаусыз бал кортлары бызылдап йөри. Умарталарына бал ташый. Ул бал белән алар үзләре дә сыйлана, безне дә сыйлый. Без бал кушып, шәк-шәк ясыйбыз, аны башкортлар да ярата. Алар әле балны кыймакка да салып ашый. Бал тәмле әйбер шул. Инде рәсемгә килсәк, кызгылт сары төс белән без чапанның җиңнәрен һәм бизәкләрен, шулай ук күлмәкне һәм куе яшел төс белән камзулны буйбыз. Сүз уңайыннан көньяк һәм төньякта яшәүче башкортларның киемнәре төрлечә атала икән. Мәсәлән, төньяк башкортларның чапаны бишмәт булса, ә көньяктагыларныкы җилән. Ничек кызыгаймы? Кулыма сары карандаш эләксә, мин аның белән бик озак буй ялам. Рәсемдәге бар нәрсәләр дә кояшны хәтерләтә башлаганчыга кадәр. Тукта, нишләп Колакчаның йоны сары ул? Эш шунда, аны тегү өчен төлке, сусар, тиен һәм кама йонын кулланганнар. Кем затлырак йонлы хайван тоткан, шул иң оста аучы булган. Баш киемендәге йон күпереп торуын күрсәтү өчен сары төс өстеннән бераз кара карандаш белән буя. Менә шулай, кара карандашны еракка куйма, аның белән егетебезнең аякларындагы шарыкларны буярбыз. Бу аяк киемен йон тукымадан тегелгән уйыклар өстеннән кигәннәр, кемнәрдер читек кияр алдыннан аякларына чолгаулар ураганнар. Егетебезнең битен ачык кызгылт сарыга буяган чакта башкортларның ыштаннары турында сөйләп китим әле. Аны ике балак арасында туры почмаклык формасындагы тукыма кисәге ялгап теккәннәр. Мондый эштән белән башкортлар атта рәхәтләнеп йөргәннәр. Теләсә кайсы чабышта җиң алганнар. Юху! Нинди кием, шәп! Рәсемебез әзер диялдек. Әлемне генә буйсы калды. Зәңгәр су, яшел һәм сары сызыклар сызабыз. Җырда җырланганча һәр вакыт булсын күк, һәр вакыт булсын җәй, һәр вакыт булсын шаян һәм дустым син һәр вакыт бул. Ярый, киләсе очрашуларга кадәр.